Яшисәнмесез, кадерле тамашачылар? Эфирда жырлауы китапшыруы һәм аның алып баручысы мин Рифат Зарипов һәм кабатланмас алыштыргысыз диджей Айон. Һәр атна сайын, хөрмәтле дуслар, без диджей Айон белән шушы сәхнәдә 4 зирәк, акыллы, талантлы җырчы егетләрне, кызларны музыка өлкәсендә сынайбыз. Бүген дә нәкъ шул хәл кабатланачак. Әгәр сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Беренчедән баштан танышып узыйк әле. Кайсы яклардан кемнәр килде микән? Инде беренче уенчыбыз безнең бик мөлаем генә, матур гына елмаеп утыра, безнең Гүзәлия. Танышыр өчен игътибар экраннарга. Гүзәлия Хөсәйинова, Азнакай районы Сәпәй авылыннан. 11-нче сыйныфта укыганда чәч тарашы һөнәрен үзләштерә һәм 17 яшьтән шул юнәлештә эшли башлый. Җыр аңа хобби. Хыялы Гүзәл Уразова белән дуэт җырлау. Бала чагында тәрәзә юучы булырга хыялланган. Әбисеннән үрнәк ала. Девизы барлык хыялларыңны чынга ашырырга тырыш. Гүзәлия, карале, сиңа шушындый бер сорау бирим әле. Син Азнакай районы Сәпәй авылыннан дигәнсең. Ул авылда минем дә булганым бар. 2008 елларда, ялгышмасам, ул Данир Сабировның авылы. Шулаймы? Әйе, ул минем күршем. Күршең генәме? Мин менә шул сорау бирмәкче. Сез туганнар түгелме дип сорамакчы. Юк, туганнар түгел. Туганнар түгел, күршеләр, әйме? Әйе. Данир кайткала беримсең Сәпәйгә? Кайткалый. Күргәлисеңме? Күргәлим инде, әлбәттә. Ярар. Миннән, бездән ялкынны сәлам әйтерсең Данирга, яме? Обязательно. Бака Сәпәйләргә дә сәлам. Инде күчәбез икенче уенчыбызга. Икенче уенчыбыз безнең елмаеп, батыр иттереп, дәртләнеп утыра. Ул да булса Зөлфирә. Танышыр өчен игътибар экраннарда, дуслар. Зөлфирә Шәйдуллина, Теләче районы Сауш авылыннан. Әүхәдиев исемендәге музыка көллиятен тамамлап, әлеге вакытта Казан финанс институтында белем ала. Спорт белән шөгыльләнә. Киләчәктә яхшы, халык ярата торган җырчы булырга хыяллана. Кумиры Хәмдүнә Тимиргалиева. Девизы бар да яхшы булачак. Зөлфирә, синең анкетаңны карадык, таныштык, каян икәнеңне беләбез инде. Теләче якларыннан дигәнсең, синең тормышта хыялың кем булу? Минем тормышта хыялым булу, ул җырчы булу. Зур, матур, моңлы, яхшы җырчы булу. Менә шул теләгең, әйме? Амин. Иң изге теләкләр, шушы теләгән теләкләреңә ирешергә насыйп булсын сиңа. Уңышлар телибез. Һәм инде без әкрен генә киләбез, күчәбез. Без үзебезнең сылуыбыз, гүзәлебез Гөлинә. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Гөлинә Фәйзуллина, Мамадыш кызы, бала чакта депутат булырга хыялланган. Аның өчен җыр ул хобби. Үзе турында начар сүзләрдән курка. Бар эшне алдан ук уйлап эшләргә тырыша. Үзенең хыяллары турында сөйләмәскә тырыша. Әнисеннән үрнәк ала. Гөлинә, син инде бик хыяллы дигәнсең, хыялланырга яратам, инде шундый максатчан да дигәнсең. Бәлки берәр хыялың белән безнең белән дә уртаклашып үтәрсең. Нәрсәләр турында хыялланасың син? Юк, мин үземнең хыялларымны беркайчан да беркемгә дә әйткәнем юк. Тыныч кына, шыпырт кына ашырам. Әйтмичә генә эшлисең. Менә бик дөрес эшлисең. Әйтсәң бит ул кай вакытта килеп тә чыкмый, әйме? Шулай дөрес әйтмичә генә, матур гына, астан гына үзеңнекен эшләп ятырга насыйп булсын сиңа. Уңышлар телибез сиңа. Килә инде килеп җиттек җигет кырыйнада. Безнең 4нче уенчыбыз Айтуган. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Айтуган Хәмидуллин, Казан егете, музыка көллиятен тамамлаган. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем ала. Җырларга, гитарада уйнарга ярата. Киләчәктә үз концертларын куярга хыяллана. Минем начар сыйфатларым юк, һәм бу минем начар сыйфатым дип көлә Айтуган. Девизы бик нык теләсәң, барысы да булачак. Айтуган, син инде Казан егете дип укыдык, белдек. Синең теләгең, максатың бу тормышта кем булу? Һәм сиңа икенче дә сорау, сразу икесенә дә җавап бирәсең. Менә 3 кыз арасында утырасың. Анардан курыкмыйсыңмы син? Юк, курыкмыйм. Курыкмыйсың. Максатың нидә? Бәхетле кеше булу.
Бәхетле кеше бул. Алла теләсә бәхетле кеше булырсың сен, курыкмагач бигрәк тә буласың инде. Аллага тапшырдык, уенчылар белән таныштык һәм беренче уенны башлыйбыз, дуслар. Birinci oyun sizge anlatıp ötem. Hazır benim orta ekran tura, siz görəsiz, men görmeyim, men arka bilen turam ekranda. Ekranda türlü jırşılar barlıqqa keləcək. Elbette men görmeyim dedim. Siz eğer ol jırşını tanısağız, orundan qışqırmayız, ismin aytmayız. Qol көтәрәбез дә, кемнең иң беренче кулы күтәрелә, шушы уенчыбыз янына киләбез. Siz шушы жыршының birər üzük jырын, яки ул кайсы якта, ничек икәнен, ничек тә булса аңлатырга тиеш буласыз, ләкин исемен әйтергә кирәкмәячәк. Исемен бары тик мин генә табачакмын. Дөрес җавап әйтәбез икән, сез 10 бал отасыз. Аңлашылды? Хөрмәтле экран, бир безгә беренче жыршыбызны. Иң беренче кул Нәсимнән. Буламысың, синнән башка яшәп, нигә әле нигә сорамыйсың, сөю белән. Balda, anlaşıldı. Миңа җырлыйсың мәллә дип торам, синнән башка яшәп булмый дигәч. Бу минем уйлавымча Илмира Нагыймова. Дөресме? Дөрес. Афәрин, 10 бал синең 10 бал бар уже. Так, бик әйбәт, уен Аллага шөкер әйбәт кенә башланып китте бугай. İkinci жыршыбызында бир әле безгә экран. Иң беренче кул синнән булды. Трамвай турында жырларга бик ярата инде ул. Трамвай турында жырларга ярата? Шлепәле. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Әлбәттә инде трамвайлар турында бары тик безнең һәм шушы матур җырларны җырлаган легендар җырчыбыз Асаф Валиев. Шулмы? Асаф абыйга ялкынлы кайнар сәлам, 10 бал синеке. Һәм игътибар экраннарга, экран давай тагын бер җырчыны күрсәт әле безгә. Түзә йөрәк, түземин ишләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен. Тезгеннәргә шундый узын матур элегant. Аңладым. Бу җырчыбыз безнең Салават Закевич та укыды ул. Илвинамы? Дөрес, алай 10 бал Зәлфирәгә дә 10 бал. Менә инде ниһаять беренче турнында ахырына килеп җиттек. Җавапларны белдек, дөрес җаваплар алдык, хәтта 10 бал да алдык. Кайсыбызда күпме бал икәнен минем уйлавым буенча, телевизорда карап утырышлар буенча да бик дөрестер. Айтуга ничә бал яуладым? 0 бал икәнен белеп тә торасың. Һәм инде безнең сылуларыбыз, иш гүзәл сылу кызларыбыз 10 бал, шулаймы? Аңлашылды. Димәк, без күчәбез икенче турга. Һәм инде икенче турында башлап җибәрәбез. Икенче тур шулай ук, шартлары билгеле. Экранга карыйбыз, экранда төрле ребуслар чыга, төрле баш ваткычлар. Сезгә шулай ук урыннан кычкырмыйча, кулны күтәреп, дөрес җавап аласыз да, 10 балны отасыз да. Әгәр сез әзер булсагыз, без башлап җибәрәбез. Игътибар экраннарга. Иң беренче кул Зөлфирә синнән булды. Китап, Китап кынамы? библиотека, Библиотеканың татарчасы ничек була? китапханә. Молодец, 10 бал сиңа. Китапханә, дөрес җавап. Менә бит, шуңа күрә бер сүз белән әйтмәйбез, 30 секунд эчендә сез җавап бирергә тиеш, озын узакка сузмыйбыз. Киттек, икенче бирем, нәкъ шундый ук карыйбыз да тиз генә җавап кайтарабыз. Зөлфирә, синең кул? Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерлесе. Иртә буламы инде? Иртә просто. Ну син дөрес әйттең инде, иртә, хәерле иртә. Инде моны кабатлау гына була. Сиңа янәдән 10 бал, Зөлфирә. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшелгән. Сезгә җырның исеме һәм башкаручысын әйтергә кирәк була. Киттек. Карина. Алина Баширова, үпкәлә миңа үпкәлә. Молодец, койлардан беләсең син. Ах, Алла, 10 бал, дөрес. Син TMTV-ны карап кына торасың ахыры. Бөтен клипларны белә, молодец. 10 бал синеке. Һәм дүртенче сораубыз 3 сүрәт. Аларны нәрсә берләштерә икән? Җавапны сездән көтәбез. Зөлфирә?
Булышу, рукопомощи ничек дип атала? Дөрес, рукопомощь татарчасы булышу. Булышу. 10 балл Зөлфирә. Алла. Зөлфирә, кара син мәктәптә дә шулай әйбәт укыйдырыңмы? Yok. Юк, менә әле хот яшермисең. Но монда әзерләнеп килгән инде, молодец. Җиңәм дип килгән. Экранда соңгы бирем дуслар. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табырга кирәк була. Карыйбыз. Айтуган беренче кул. Сәхнә. Сәхнә тагын нәрсә булырга мөмкин? Сәхнә кая була? Бер. Театр. Молодец, театр! Дөрес, театр! Буны карагач бит инде, буларны карагач син сразу театр дип әйтергә тиеш иң. Ну сәхнәсе дә дөрес. Менә инде ниһаять 2 тургада нәтиҗәләр ясар вакыт килеп җитте. Бик дөрес төгәл җаваплар әйттегез. Хәзер кемдә ничә бал икәнен бергәләшеп белербез. Гүзәлия Хусаинова 10 бал. Зөлфирә Шайдуллина ничә бал дип уйлыйсың? 40 бал синдә. Һәм инде Глина Файзуллина, Глина синдә? 20. Дөрес 20. Айтуган? Ничә? 10 бал, дөрес 10 бал җәмәгать. Молодцылар, бер дә кәефне төшермибез. Алга барабыз, атлап барабыз һәм күчәбез 3нче турга. 3нче тур инде сезгә бик таныштыр бу. Бу уенда сезнең һәрберегезгә аерым төрле композициялар, төрле көйләр уйлаячак. Шуны тыңлыйбыз да, кем җырлаганын һәм җырның исемен әйтергә тиеш булабыз. Гүзәлия, синнән башлап җибәрәбез инде, шунсыз булмый. Киттек, диджей Айон, куй әле безгә җырларны. Гүзәлия, син әйтә алмыйсың инде шул Зөлфирә. İşitkənim yok. Ишеткәнең юк? Yok, şunla бәйтәм. Кем җырлый дип уйлыйсың? Егет кешеме, кыз кешеме? Егеттер дип уйлыйм. Егеттер дип уйлыйсың? Егетләр хисләнергә ярата бит. Менә алайса тыңлап кара әле кем җырлаганын. Айон, куй әле безгә. Бу җырны ишеткәнең бармы дип сорап тору да урынсыз, чөнки Менә хәзер беләбез инде. хәзер беләсең дә, хәзер беләсез. Ярар, әйдә, икенче җыр бар бит әле. Киттек алга таба, икенче җырны тыңлап карыйк әле. Güzel Orazova. Güzel Orazova. Гүзәл Уразова, җырның исеме? Гүзәл Уразова. Һәм аның тормыштагы иптәше кем әле? İlder Hakimov. Җырның исеме? Менә кара әле син миңа. Миңа кара әле. Кара әле. Әйдә әле. Күзләр. Карагач күзләр була бит инде. Нинди күзләр була? 1, Серле күзләр. 2, 3. Күпме булышырга тырыштым бит инде сиңа. Тыңлат әле Айон. Климатта йөрим инде үзем. Ярар, борчылырга урын юк. Әле бит әле безнең 3нче җыр бар. Бәлки 3нчесенә дөрес җавап биреп 10 бал алырсың. Айон, тыңлат инде, җиңелрәкне куй, пожалуйста. Хатlar. Uşaq xatlar. Azali Zinnet. Молодец! 10 бал! Шар хаттар Азалия Зиннет. Шул микән тыңлат әле Айон. Йөрәктән йөрәккә күперләп тезелә, ана-тала йөрәк аралар. Алышы сәгатен якынайтып төзелә, офыкларга очады хатлар. Сиңа 10 бал отканга мин дә шатланам, хәтта түзеп булмый. Синең өчен мин куанам, мин шатланам. Һәм Зөлфирә, синең аңа килеп җиттек инде без.
Син инде күп җырларны беләсеңдер, менә хәзер тикшерик әле сине дә. Беренче җырны тыңлыйбыз. Киттек. Беләм. Ирке, ак сусадым назларыңа дип атала бу җыр. Точнымы? Айон сиңа тыңлатып күрсәт. Susadım nazlarına, suğa susayan gülüdey. Yok bir kişim bu dünyada, nazlı düşer sindey. Ай, молодец. Тагын 10 бал инде Зөлфирә сиңа, 10 бал. Һәм тыңлыйбыз икенче җырны. Беләм. Беләм бу җырны. Беләм дип кенә булмый, әйтергә кирәк, мин дә беләм. Яндырганда кидергән синең инән җылы карашың. Әй. Әйтер сүзем йөрәктән. Кем җырлый? Яндырганда кидергән дип җырлый инде бер хатын-кыз җырлый моны. Әйе. Ябык кына. Бер, Яндырганда кидергән. ике. Кем җырлый? 2,5. Сейчас, секундочку. Секундочку түгел. 3. Җавап. Ландыш түгел, Ландыш түгел. иркәдә түгел. Хәния дә түгел диген. Юк, яндырганда кидергән. Ләйсән Нигъмәтгә инде Булат Байрамовның хатыны. Ник аны ачуланасың, син белмәдең бит. Кара, Ләйсән ачуланып утыра. Ну, менә шушы пу дигәнчә әйткән булсаң, 10 бал буладыр Мин ие. специально эшләдем моны. Син специально шан. Ну, ярар. Караган тамашачылар. Kidirigen seni sürügen senin karışın. Eytir sözümü yürekten seni bitmiyor kirekler. Күзем карасы. Менә беләдер инде син бу җырны кай вакытта шулай әйтеп кенә бетереп булмыймы? Шулай. Беләбез һәм тыңлыйбыз. Өченче җыр әйе Зөлфирә. Менә бит санай беләсең икән әле. Әйдә тыңлыйк әле өченче җырны. Сеңне жәлләмичә безгә бирелгән гомерләр була бит әлләмичә. Салават Закиш түгелме, юкмы? Айдар Галимов. Юк кем? Нишесең син? Яшәргә икән яшәргә Әйе. үзеңне жәлләмичә безгә бирелгән Айдар Галимов. Әйе. Гомерләр була бит әлләмичә. Җырның исеме ничек? Яшәргә икән яшәргә. Молодец, 10 бал дөрес. Яшәргә икән, яшәргә. Паша, ләззәт кәшә, сыңгы газап паша. Күчәбез без сезнең яныгызга. Клинекәй, хәл-әхвәлләр ничек? Әйбәт. Әйбәт булгач шәп инде бу малай. Җырларны беләбез, тыңлыйбыз. Беренче җыр бары тик синең өчен генә. Сыңдыр шул сыңдыр, язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр. Филус Кагиров, сыңдыр шул. Әфәрин! Хайдар Бигичев. Сыңдыр шул сыңдыр, Язмышлар шулдыр. язмышлар шулдыр. Айтуган Филус дигәч Филус инде. Менә бит әле Филусны тыңлаттылар. Хайдар абый Бигичев та җырлады. Бу җыр шулай ук ретро җырларыбызның берсе инде. Молодец, 10 бал сиңа, яме? Молодец та инде. Рәхмәтләр әйтә белә бит әле ул. Һәм күчәбез икенче җырга. Дәрт бар иде киң урамнарда иде. Нинди җыр бу? Беләм инде. Беләм. инде Рамил беләм. Закиров, дәрт бар иде киң урамнарда иде. Син үзең дә бик дәртле икән. Тыңлат әле шул микән. Бар иде киң урамнарда иде. Үткән егетләргә шибәр кызлар бар иде. Дәрт, менә дәртләнеп кенә киткәнем, сүндерде дә куйды инде. Но сиңа 10 бал тагын Рәхмәт. өстибез һәм тыңлыйбыз өченче җырны. Кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып кал.
Сәния Фәрхи, үпкәләсәң, әйдә үпкәлә. Бик кайгылар белән түләмә Соңлап кына килгән газиз яр Күз яшьләрем генә булып Ал. Сың булса да уң булсын диләр, син бит бу уенда барсына да дөрес җавап биреп, 30 балл оттың бит. Тагын 10 балл сиңа. Әфәрин, мин шатланам. Эй, Айтуган брат, монда без өчәү, менә 3 кызга 3 җигет инде монда. Так, Айтуган, син концертларга йөрисеңме? Әзмәзне йөриштергалисеңме? Алайса, җырларны белергә тиешсең инде син. Беренче җырны тыңлыйк әле. Кит. Яра булсын Эльмира Нагимова берәр. Ярар булсын берәр Эльмирнең. Син конкретно әйт. Ярар булсын, монда булсыннар түгел. Монда бит үзеңә бал җыясың. Беләсеңме, юкмы? Син белгәнеңне беләм мин. Ну бит анарга бал өстәлми аның белән генә. Эй. Соңгы җавап? Рифат Зарипов. Тыңлат әле Айон шунарга инде. Шаулап ага сулары Шул ягыларга синең яныңа алып бара уйларым Ишеткәнең бармы бу җырны? Юк, Рифат. Ой, рәхмәт, белмәсәң. Ярар, күчәбез икенче җырга. Моны тыңлыйбыз, монысын белергә тиешсең инде син. Ки бик каты Көйі бик таныш. каты таныш, әйе. Җырчысы да таныш. Беренче сүзләре бөтен нәрсә сине хәтердә дип башламыймы? Алай ничектер шулайрак. Белмим, может, бәлки, наверное, вокруг дигән сүзләр юк. Монда дөрес җавапны әйтәсең дә балны тасың. Хәтта җырчысын гына әйтсәң дә 10 балл бирәм. Җыры да кирәкми. Кем җырлый? 1 2 2,5 Вафира. Айон, тыңлат, исендә калсын әле. Хыялларым шыга аша Зәңгәр кыңгыраулар шырласа Ярар, Айтуган, кәефне төшермә. Борчылмасын. Хәзер өченчесенә булса да дөрес җавап табасың. Бусын инде ишеткәнең дә бардыр, бәлки кушылып бигәнең дә бардыр әле. Айон, куй әле. Илнас Әйе. Гатин. Юк инде юк. Нинди Гатин? Илнас. Кемнең фамилиясе? Айтам. Гыга башлана. Илсия Бадретдинова белән Менә минем фамилия шикелле, но алай түгел. Илнас. Гарифуллин. Ник фуллиннарны әйтәсең син аны? Илнас Гарипов. Гарипов. Әйе, җырның исеме? Син минем соңгы тукталышым. Молодец, он балында иде. Алла. Тукталышым Йөрәк сине үз итә Ни яшем диеп сорама Яратам бетте китте Эх, менә бит, яратам бетте китте. Өченче турда безнең үтте дә, бетте дә, китте дә. Менә инде хәзер тотынып утырыгыз. Кем ничә балл җыйды икән? Хәзер шуларны игълан итеп үтәм сезгә. Безнең гүзәлиябез 20 балл 3 уенга да. Зөлфирә 60 балл. Глинә 50 балл. Айтуган 20 балл. Молодец, дөрес. Һәрберегез дә бик дөрес катнаштыгыз, дөрес уйнадыгыз. Хәзер инде ниһаять 4нче тур. Минем көтеп ала торган турларымның берсе, чөнки монда мин утырып торам, сез рәхәтләнеп чыгып җырлыйсыз. Гүзәлия, рәхим ит әле, чыг әле бирегә.
Син безнең тамашачыларга җырлау тапшыруына нинди җыр әзерләп килдең Сәпәй якларыннан? Радик Юлякшинның Дус деген жырын. О, самый шәп модный җырларыбызның берсе. Әйдә Гүзәлия, сыздыр әле шул җырны. Дус, дус, дус. Дус, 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 мәңгелеккә дус, күңел түрәмә дускайым син дус, күңел түрәмә дускайым син дус, зарланасың да, моңланасың да, булмаган чакта яныңда шын дус, булмаган чакта яныңда шын. Дуслар кирәк, иләм дисәң, зур карапа, тул өстендә. Дуслар кирәк, дуссыз булмай, бу дөньяда яшәп бер көндә, бу дөньяда яшәп бер көндә. Дус, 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 мәңгелеккә дус, һәр вакыт изге кулыңны син сус, һәр вакыт изге кулыңны син сус, янаган йөрәкнең утын басырга, күңел түрәмә дускайым син дус, күңел түрәмә дускайым син дус, дуслар кирәк, иләм дисәң, зур карапка тул өстендә. Дуслар кирәк, дуссыз булмай, бу дөньяда яшәп бер көндә, бу дөньяда яшәп бер көндә. Халкым өчен язган җырлар ил күгендә чәчкәләр ата, яратамы, яратмыймы, дуслар булса барсы ярата, дуслар булса барсы ярата. Дуслар кирәк, иләм дисәң, зур карапа тул өстендә. Дуслар кирәк, дуссыз булмай, бу дөньяда яшәп бер көндә, бу дөньяда яшәп бер көндә. Ай, Алла, әфәрин, әфәрин. Ашыкма әле, ашыкма әле. Менә дус җыры белән, шуннан да дуслар кирәк. Дөрес, нәкъ җырдагыча дуслар белән бергә матур иттереп яшәргә насыйп булсын. Менә хәзер шушы дус безнең җырлавык аппараты, ул да безнең дус. Синең шушы матур җырга ничә бал бирер икән? Шуны да синең белән бергә игътибар белән экранга карыйк әле. О, менә бит. Дуслар җыры белән 80 бал. Канәгатьме? Әлбәттә. Әлбәттә канәгать. Бик зур рәхмәт сиңа. Рәхим итеп утыр әле Гүзәлия үзең урыныңа. Менә бит 80 бал начар бер түгел, начар бал түгел ул. Так, Зөлфирә. Чык әле бирегә. Рәхим ит әле. Син инде безнең шулай ук җырлау тапшыруына, безнең тамашачыларыбызга, шулай ук дусларыбызга нинди җыр әзерләп килдең? Татар халкының яратып җырлый торган җырларының берсе Рамбар юллары дип атала. Ой, безнең иң яраткан җырларыбызның берсе Зөлфирә. Әйдә, сәхнә синеке.
рәхмәт. Каралы, тукта. Шундый күңелләргә үтеп кирлек иттереп, шундый матур иттереп җырладың. Ансы өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде җырлауки аппаратының да бит әле. Ул бар, аның безгә бәя куясы бар. Игътибар экраннарга. ...92 bal Зөлфирә, 92 bal, bu синеке. Урыс әйтмешле, честно эшләп алган 92 bal bu синеке. Бик зур рәхмәт. Һәм инде күчәбез, киләбез, без Гөлинә, синең гашык әле. Эй, рәхим ит әле. Матур иттереп киенеп килгән, һәм матур иттереп безгә җырда әзерләп килгәнсеңдер әле син. Чәчкәләрнең нигә кирәге бар? Эй, чәчкәләр нигә кирәге бар икән, син беләсең инде аның. Әйдәле, рәхим ит, җырлап бир әле безгә шул җырны. Çeşkelerinin nige kiregi var, üzüp birer keşini bulmasa. Çeşkelerinin nige kiregi var, üzüp birer keşini bulmasa. Nersesin Күктә янган кояш, үз кояшың балкып тормаса. Нәрсәсең ул? Күктә янган кояш, үз кояшың балкып тормаса. Yanımda bulgan şakta gına matur jırlar tuğa көңелімде. Sen yanımda bulgan şakta gına matur jırlar tuğa көңелімде. Eşkersiz saf мәхәббәтем минем, юлдаш булсын иде гомергә. Eşkersiz saf мәхәббәтем минем, юлдаш булсын иде гомергә. Тормыш юлын бергә башлаганбыз, ахыргача бергә булыйк без. Тормыш юлын бергә башлаганбыз, ахыргача бергә булыйк без. Авырлыклар килсә birge urtaklaşır, şadlıklarını birge bölük biz. Ağırlıklar kirse birge urtaklaşır, şadlıklarını birge bölük biz. Big bəxtli yerken bölük biz. Durmuş yolun birge ötük biz. Ай, Гөлинә, жылаттың да, жырлаттың да сен безне. Шыннан да тормыш юлларын бергә матур иттереп, иңгә иң терәп үтәргә насыйп булсын һәрбер матур парга.
Һәм инде иң жауаплы мизгел караоке аппараты безгә экранда ничә балл бирер микән шәшкәләрнең нигә кирәге барына. Карыйк әле. Глина, игътибар экранга. 79 балл. Әйбәт балл бит инде бу, әйме? Әйбәт, бик әйбәт. Күчәбез. Нәрсә айтуган, каушыйсыңмы әллә? Ә? Әйдә, чык, әйдә, чык. Чыгабыз. Син безгә бердән-бер ират бит инде син, егет монда. Уенчылардан. Нинди җыр әзерләп килдең инде? Минем җырым инде ретрорак җыр. Аның сүзләрен язган Рамил Миндияр, музыкасы Ризван Хаким. Моңнар кайтсын авылыма дип атала. Ай, бик матур җыр. Моңнарны кайтар әле авылга да, шәһәргә дә. Айтуган, әйдә. Авылы кише тасмаларда, әй ягыла ятты моңнар. Нинди моңсу әллә инде, төнсез калган гармуннар. Әй давылым кайдасың моң кайдасың, әй тура. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагына. Әй давылым кайдасың моң кайдасың, әй тура. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагына. Авылы кичен иксың моңсу, күңелем буш нигә шулай. Өй түрендә тальян гармун, моң сагынып зар елый. Әй давылым кайдасың моң кайдасың, әй тура. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагына. Йөрәкләргә моңнар салып, гармунымы да уйныймын. Авылымның урамына моңнар бирәм уйныймын. Әй давылым кайдасың моң кайдасың, әй тура. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагына. Авылы кише яшь йөрәкләр, гармунымга сусаган. Сөю булып моңнар кайтсын авылыма яңадан. Әй давылым кайдасың моң кайдасың, әй тура. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагына. Әй давылым кайдасың моң кайдасың, әй тура. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагына. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагына. Аулагымны сагына. Ой, айтуган. Син безне тарихка алып кайттың әле, авылларга. Үземнең күзләремнән шак яшьләр чыкмады. Син дә инде 68нчы елларны күз алдына китереп җырладың ахыры. Инде ул вакытларда шуннан да аулагайлар була торган иде, утырмаларга төшә торган идек. Аны сез хәтерләмәс инде, без айтуган белән хәтерлибез. Айтуган, әйдә, шушы матур җырга безнең караоке аппараты ничә балл бирер икән? Карыйк әле. О, менә бит. Афәрин, молодец, котлыйм сине. Син үзең шатмы? Әйбәт. Әлбәттә, әлбәттә, рәхим итеп утыр әле. Айтуган, шуннан да
Аулак иләр белән, матур җырлар белән, рамбар юллары белән бергә ахырына килеп җиттек. Шуның белән инде хәзер кайсыгыз 4тә, кайсыгыз 3тә, кайсыгыз 2дә, кайсыгыз 1нче урын алганын мин сезгә игълан итәчәкмен. Безнең 100 балл белән 4нче урында Гүзәлия. Гүзәлия, рәхимет, чыгып басары монда безнең янга. Һәм инде 107 балл белән 3нче урында Айтуган. Айтуган, рәхимет. Һәм инде 129 балл белән 2нче урында Гөлинә. Гөлинә, рәхимет. Һәм инде шулай ук безнең 152 балл җыеп 1нче урынны яулаган җырчы кызыбыз Зөлфирә Шайдуллина. Алкышлар үзебезгә. Хөрмәтле уенчыларыбыз, бер дә кәефне төшермибез. 4нче, 3нче, 2нче урын яулаган уенчыларыбызга безнең Ива Мебель фирмасыннан махсус сертификатлар була. Без сезгә аларны тапшырабыз. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива Мебель фабрикасында. Ива Мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Һәм инде 1нче урын яулаган Зөлфирәбезгә TMTV каналыннан махсус бүләк. Үзеңнең иң яраткан җырыңны төшертеп, TMTV телекраннарыннан күрә алачаксың. Һәм инде сине караучы тамашачыларга, безне караучы дусларга үзеңнең 1-2 кәлимә сүз дә әйтеп үтсәң, бик урынлы булачак. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә шушы тапшыруга булганы өчен һәм инде менә бездә яшь талантларны телекраннарга чыгарганнары өчен зур рәхмәт. Зөлфирә, рәхмәтеңә рәхмәт, үзеңә бик зур рәхмәт. Һәм инде хөрмәтле телевизор караучылар, җырлау тапшыруын көтеп, яратып алган безнең дусларыбыз. Әгәр сезнең дә шушы безнең белән шушы сәхнәдә буласыгыз килсә, сез дә катнаша аласыз. Безнең электрон адресыбызга үзегезнең җырларыгызны, видеоларыгызны, фотосурәтләрегезне җибәрегез. Без сезне көтеп калабыз. Барсы да шәп булачак. Инде ничек матур башлап җибәргән булсак, ахырында шулай дәртле иттереп кенә нокта куйыйк әле. Һәм дәртле җырларыбыз белән төгәллек әле. Сызылдылар ата туган якынын танып, бигрәк якын җанга авылның шул чагы. Җилләренә каршы килә йөгерәсе, балачак сукмакларын иркәләп сөясе. Җилләренә каршы килә йөгерәсе, балачак сукмакларын иркәләп сөясе. Ерактан күренә, шул мәлдә күңелгә җылылык бөркелә. Яшәүләре рәхәт, туганнар булганда, әти-әни саны балам диеп торганда. Яшәүләре рәхәт, туганнар булганда, әти-әни саны балам диеп торганда. Авыл бит ул газиз, изге бит ул авыл. Анда кайтсам тына күңелдәге давыл. Саклый ул дусларның гармунлы кишләрен, бисмиллалап әйтеп салган әнекәй икмәген. Саклый ул дусларның гармунлы кишләрен, бисмиллалап әйтеп салган әнекәй икмәген. Бисмиллалап әйтеп салган әнекәй икмәген. Әнекәй икмәген. Җилләренә каршы килә йөгерәсе, балачак сукмакларын иркәләп
Мәлләп сөясі Балашақ су